төп героебез Рәҗәп бабай белән таныштырып үтәйек. Һаумыһыз. Һаумыһыз. Был урында ни өчен һез картәләргә булдыгыз? Бұл орында кәртәләрнең сәбәпләре күп инде ул. Иң беренче без бала сакта бу җирдә уйнап үскән җир. Насарайып баруын күреп, кәртәләп алырга булдым. Чөнки монда матур шишмә гайды һәм урман тигән елга. Ага, шуларның корула күп сәбәпсе булды инде. Бу шишмә һавының файдасы бармы? Бұл шишмә һавының файдаһы бик зур. Уның сифатын тикшерү өчен мин Белорет санэпидемстанцияның лабораториясында тикшерү үткәрттем. Һәм аның аныклыгын белү өчен монда мына таблицалар бар, алардан күрсәткән. Бұл һау аҙналар буе утырһа бозылмай. Шишмәнең һавы бик һәйбәт булганлыктан авыл халкы монда һәр вакыт килеп үзләре һау алып кайталар. Хатта кырда булган үзебезнең якташлар бөтәһе канистрҙарына, флягочкаларына без тултырып калаларга, райондарға алып кайтып тотыналар. Рәхмәт сезгә, Рәҗәп агай, олы эшегез өчен. Дөньяһына яшәү сыганагы биреп торган шишмәләребезне һаклау безнең бурысыбыз. Бүгенге интервьюны алып баручы Артур Әбсәләмов, Илгизәр Әмирханов булдылар.